Бер вакыт Нәфкать ишәкнең иртүк кәефе булмаган. Чөнки аның туган көне булуына карамастан, бер хайван да килә алмаган. Шуңа күрә Нәфкать ишәк аптырап суга карап торган. Неужели бер хайван да килми бүген? О, кемдер килә. Эх, анаңыз сатып туйдырды бу тигәнәкләр. Бөтен җиргә ябыша. Кая соң бу ишәк, ә? Уф. Яз килә, дә китә, гомер шулай үтә. Уф тарма, уф тарма, уф тарма. Туган көнең белән, ишәк. Сәлам, Салават аю. Хәлем юк, мать твою. Кичә Җәвит белән йөргән идек. Бер нәрсә дә не помню. Абсолютно. Точно. Кара, чыраең вообще калмаган. Бәйрәм иттек без кичә рәхәтләнеп. Менә болай итеп. Гомер аты, иярсез, гомер аты, йөргәнсез. Так, ярар. Йө, ней, син бит теге әйбереңне югалтып кайткансың. Э, не может быть. Юк, может. Чынлапмы? Чынлап, булса, менә болай селкенеп торыр идең, наверное. Алайса нәрсә бар соң анда? Кайлардан белим, үзең кара. Уңга карасам да юк, сулга карасам да юк. Уңга карап, сулга карап, кара исе дә калмаган. Дөрес әйтәсез, Салават. По-моему, син кайдыр югалткансың. Ә шул вакыт Нәфкать Ишәкнең туган көненә ашыгып, Башкортстаннан депутат, танылган җырчы Пятачок Галимов Айдар Ханиев чыккан. Әллә кем туганыбыз, әмма кем туганыбыз, әллә кем булганнардан. Астагфирулла. Бу ни бу? Бу ни бу? Мин мондый тавыш гомеремдә чыгарганым юк. Нәрсә булды бу? Аңламассың. Гаҗәп, гаҗәп. Ой. Нәфкатеңне сатайм. Нишлим инде мин хәп бүләксез? Сәлам Зөлфия. Яви өйдәме? Юк. Ничек инде юк? Өйгә кайт дигәннәр бит. Яви өйдә юк. Без кичә талаштык, потому что шушы бәреп үтерәм Явитне. Үзең кара. Әссәламу алейкум. Нәфкать. Вәгаләйкем әссәлам, Айдар. Менә туган көн минем бүген үткәреп утырам. Вообще рәхәт. Мин дә синең туган көнеңә бүләк алып килдем әле. Ничек? Бүләк? Мин дөрес ишеттемме? Әйдә әле тагын бер колакка әйт әле. Нәфкать, саңгыраусың син. Әй, Саңгырау түгел, просто минем настроение юк бүген. Бир инде бүләгеңне. Нәфкать брат, бүләк дигәннән, мин сиңа Уфада зур шар алган идем. Ләкин, ләкин менә Казанга барганда теге дүрт поворотына не вписался да, и ул шарик шартлады. Айдар. Син көләсеңме, җылыйсыңмы ул? Нәфкать, чын күңелдән бу, чын күңелдән. Рәхмәт. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын. Караңгыда югалма. Рәхмәт. Мәсәлән, шул Альфред та подписи куйды. Йөгереп кенә менәр идем Азнакай юлләренә. Сәлам барыгызга да. Нәрсә, Нәфкать, кайда йөрдегез кичә төне буе минем Явитем белән? Давай әйт хәзер үк. Алло, Зөлфия, успокойся. Мин синнән сорамыйм, син нәрсә бөтен җиргә кысыласың? Кысылам, мин бит Салават. Әпчи, точно. Хөрмәтле Нәфкать, рәхмәт чакыруыңа, чакырмасаң да килеп җиттем. Явитем белән икебездән сиңа менә шушы бүләк. Кабул ал иске койрыгыңны яңа итеп. Салават, киләм дә. Бу шул бит. Точно шул. Все хорошо. Проблема решена. Давай. Бик матур булган. Вообще матур булган име? Искиткеч. Аккан сулар кебек гомер уза. Ура! Рәхмәт барыгызга да. Бүтән югалмасын. Ура! Бүләк шундый матур булган. Зөлфия, сиңа зур рәхмәт. Рәхмәтеңә рәхмәт. Ярар, но предупреждать итеп куям. Тагын Явитем белән берәр җиргә китсәгез,